Şot sayın alkogollü içilmekler satuşu kibitler bulganda içmez jeriңнән içersin diyer köpler. Lekin bir kimning de ağzına yığıp soğmaylar şol. Her kim özünün turmuş rəvişin nişik bulasın özü saylay. İşken şebet rümkan көтөргән шоңласын дип дөрүгә. Жио китерә кирәк такси жүрүп тора. Я берәсәлән суңа чыктып баргая. Чүргә рахаттанып чәгә дә җөрәп куйып китәргә шунда. Исерек килешмәт менә матрасага час менә дә. Бер моша бит берәсе кунактан куйып кирәк әкрән. Менә бу автодорога дип аталар. Менә монда шыжмыш менә хәзер шу таптырдым. 15 машина үтеп китте менә да син оформить иткәндә. Әйме. Берәсе кунактан куйып килеп балаларын төяп, жолканы мунча кереп. Син шуга килеп берсәң бит исерек кешегә тормый. Син ана шунда томыр кебек синең тәне. Бер yerden ана теге бала шагалар теге семьяга kırılıp tırgan olacak. O senin soğuşta bile yanıdan. Ana şurüm kanı birim bilen. Bir mertebe alkogollü içilmekler kullanıp rol артына отырган кеше бу гадәтен гомер дәвамында ташлый алмый. Кемнең ничек йөрүен дай инспекторлар да бик яхшы белә. Беренче мәртәбә эләкмисең дип шелтәләп тә карыйлар үзен. Тик исереккә диңгез тубыктан шул. Курабан жок бит, ишме. Менә трассага чыгасың, автодорога чыгасың. Авыл эчендә йөрисең. Бер бала шага килеп җагар. Син бит туттай алмыйсың да бит. Менә оянда күчкә басып торасың, исерек битсин. Nega şöyle tecrübesini seyirledi? Ne bir şey söylemeden? Nega seni çevirirsen? Потому что dumca kötüler, iteler. Alaga prova kaderler, потому что bu mümkün de prova ipişene akıllıkla. Tilde var gerek, tilde var gerek. Şöyle şey. Aşışmayayım ben. Mümkün belki ne buldu? Исерткеч içimlikler kullanуын инкар итмәгән шоферлар бармак белән генә санарлык. Күбесе дару içтем дип хәйләли. Әйтерсең даруга рөхсәт ителгән алкоголь промиллиннан да күбрәк итеп алкоголь салганнар. Мондый дарулар даруханәләрдә түгел, алкоголь içimлекләр белән сату итүче кибет киштәләрендә сатыла. Район җирлегебездә кызганычка каршы эшеп рүбәйдер әйткән кешенең саны кимеми нава тарталар. Бу атнада гына да 3-4 көнгә эш исерегрәкте. Эшеп идарә әйткән Alan köpçülükleri daru işlettiğimde daruna kadar anın daru mesela anın pramile uçak para balniska para pramiller bir köpçüğe var alaga bir kitmet düzüle. Ne oldu bitin ha? Ne meşhur şimdi? Oturdum yine hadi. Ne bitin hiç benim Doğruş değil. Nerede oldu? Doğruş değil. Bilen mina. Ha? Bu kadar köpçüğe düştü. Doğruş keşikten bilen mina. Bitindi. Öyle mi sen? Sen şagara bit o. Bu privarın olda koymay. Normalde 3 tapar koyar. Исерек килеш роль артына отыручылар арасында ут күршеләребез булган Сорман һәм Азнакай районы кешеләре дә бар. Исерткеч эчемлекләр кулланучыларның күбесе 35 яшьтән узмаган иратлар. Ел башыннан 89 исерек шофер тоткарланган. Шуларның өчесе тоннель операциясе барышында ачыкланган булган. Юл һәлакәтләре бик нык артты. 8 юл һәлакәт транспорт алып баратнага. Булар шул скоростны, тизлекне дөрес сөйләм аркасында дистанция һәм Qarşıya palasaga чыгып юласына тәгәрәделәр. Исерек ойнамасын, хәерче байымасын дигәне мәгълүм халык мәкале бар. Ләкин бу очракта түгел. Исерекләр тизрәк ойнасын иде. Башкаларның ялгышлары сезгә сабак булсын. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.